TV. Сәлем, хайырлы ял көннәре дуслар. Сезне зәңгәр экраннар алдында мин Лилия Гимаддинова сәламлыйм. Аңлавыгызча ТМТВдә шоу-без тапшыруы. Димәк, сәгать дәвамында сез татар эстрадасының иң кайнар яңалыкларын белә алачаксыз. Алар суынмасын өчен тапшыруыбызны тизрәк башлыйк. Киттек. Ризат һәм Зинира Рамазановларның микроавтобусын басканнар. Ышанасызмы, юкмы дуслар, әлеге хәл күптән түгел генә була. Ризатка иттән иртүк автобус йөртүчеләре алма шалтырата. Тәрәзәне ватып кереп, минем шапка, одеколонны һәм Зинираның әнисе әбисенең туган көненә алынган мультиварканы алып киткәннәр дип сөйләде Ризат. Әлеге вакыйга аркасында Рамазановлар инде күптәннән планлаштырган концертларына 2 сәгатькә соңга калып киләләр. Аллага шөкер, аппаратурага тимәгәннәр. Тәрәзәне куеп, гастрольләр графигын бозмый бүлми, бүгенге көндә концертлар куеп йөрибез дип истәде Ризат. Язган икән сагышларга уралырга, әлдә сагынып чыгам синең юлларыңа. Китсәң дә син гаепләргә хакларым юк, рәхмәт кенә әйтеп калам булганыңа. Син икән ул гомеремә сөяр кешем, син икән уяндырышым, кидерүшем. Моңнар булып урын салдың йөрәгемдә. Син икән ул берәү генә. Син икән ул гомеремә сөяр кешем, син икән уяндырышым, кидерүшем. Моңнар булып урын салдың йөрәгемдә. Син икән ул берәү генә. Татар җыры эстрада фестиваленә күп калмады. Билетлар алырга өлгермәгәнсез икән, ашыгырга кирәк, чөнки алар санаулы. Татар эстрадасының иң шәп, грандиоз чараларының берсе быел да онытылмаслык булачак дип җиткерә оештыручылар. 18 еллык тарихы булган Халыкара эстрада фестивален үз күзләрегез белән күрергә ашыгыгыз. Белешмәләр өчен телефон 596 196. Безне һаман юллар йөртә, офыкларга таба иртә. Бураннарда җыр сузылса, җанга җылы. Юлдаш якта юлдаш булар, михнәтләрдән саклап калыр. Тугры юлдаш безнең татар җыры. Юлдаш якта Яшь башкаручы Ленар Яшин татар эстрадасы җырчысы Аиша, ягъни Илсия Галиуллина белән фото керткән. Һәм астына мендәрләр генә әзерләгән идек, папарацци эләктерде дип язган Ленар. Моңа өстәп ул Аишага рәхмәтләрен дә җиткергән. Иҗат белән шөгыльләнә башлаганда, нәкъ менә ул мине тәрбияләде, өйрәтте, сәхнәгә чыгар алдыннан һәрвакыт көч биреп торды. Иң яхшы продюсер миндә иде дип язган ул. Аиша белән алар нәрсә эшләргә җыенганнардыр, ләкин Ленар мендәрләр генә әзерләгән идек, эләктергәннәр дип язган бит. Утсыз төтен булмый диләр. Ленар белән Аиша артыннан күзәтергә кирәк. Hoppa nindi kız bala, ayaklar atlap bana. Hoppa nindi kız bala, matur gına bulgana. Hoppa nindi kız bala, şatlıktan ışamayga. Rahmet eniyinge mındi bala tudırganga. Hoppa nindi kız bala, ayaklar atlap bana. Hoppa nindi kız bala, matur gına bulgana. Hoppa nindi kız bala, şatlıktan ışamayga. Rahmet eniyinge mındi bala tudırganga. Яшлек тавышы хит парадының алып баручысы татар эстрадасының иң эпатаж җырчысы Диана Тажетдинованың ниһаять ялгыз түгел парлы түгел җырына төшерелгән клибы дөнья күргән.
Күпләр клип турында бик хисле, мәхәббәтле килеп чыккан диделәр. Әйдәгез әлеге матур видео язманы бергәләп карыйк. Көтіп алған зур қызықсыну уяткан клипны карау икеләтә дә шатлык. Шундыйларның берсе Элвин Грей Радикюль Якшинның Шәкшәк җырына TMTV Production коллективы төшергән клип. Әлеге клип җәй айларында Әлмәттә эшләп килүче Алина Курчак театры, аның җитәкчесе Әхтәмова Алсу Атласовна белән берлектә төшерелә. Шатлыкка тулы матур клипны без сезгә тәкъдим итәргә әзер карыйбыз. Dostlar bilen bir jayılıp oturvani tura Haller bilip bir söyleşten bayram kibik tuyular Gürlep kaynay şeylerimiz Ko'ngilga şunday rahat Üstele biz turlarında Tatlıdan tatlı şek-şek Eyde bir yer Eyde jırlar
торма. Әйдә бия, әйдә жырла. Бергә, якын дусларын җыя. Әйдә бия, әйдә жырла. Әйдә кушыл, синдә шитте торма. Кил безгә садика тизрәк. Дамир Зиннатуллин татар эстрадасының бар тусовкаларында да йөреп, сезгә кызыклы репортаж туплап тора. Менә чираттагысы, автор башкаручы, җырчы Гүзәлия белән яшь талант Хакимның клип тәкъдим итү кичәсендә булып кайткан. Шунысын да искәртеп үтик. Гүзәлия яшь башкаручыны үз канаты астына алган. Бүгенге көннән Гүзәлия Хакимның продюсеры булып тора. Әйтер сүзем калган җыры бу арада бик популярлашып китте. Аның клибын да шундый ук дан көтә. Әлеге клипны тәкъдим итү кичәсеннән репортажны бергәләп карыйк. Сәлам дуслар, шоу-без командасы бүген төнге клубта һәм монда әлеге мезгилдә Гүзәлиянең яңа клип һәм яңа җырлары презентациясе бара. Бездән аерылмагыз, кызыклы мезгилләрне без сезгә әзерләдек. Сезне әлеге кичәдә минем өчен күрергә ничектер теге ияләшенмәгән. Үзегез ничегрәк хис итәсез? Яшьләр арасында мин сезне теге картайтып әйтүем түгел. Безгә картлыкка итәрәк бит әле. Онсы да бардыр инде. Без дә сирәк чыгабыз бит. Бу Гүзәлияне хөрмәт иткәнгә, аның иҗатын күрергә насыйп иткән, менә шулай без бит китергә тиеш идек. Без күчердек, 21 китәбез. 21 иртән иртүк китәбез гастрольгә. Шуның белән без менә бүген насыйп булды. Менә монда килеп әзрәк кенә менә тусават итеп алырга дибез. Менә яшьләр арасында булырга насыйп булды. Зәйнәп апа белән без бик еш аралашабыз. Телевизорны карап беләсездер инде Зөфәр абый. Сезнең белән бик еш аралашырга туры килми. Ничектер сезне күргәч күңелләр күтәрелеп китте. Сезнең хәлләр ничек соң? Шулай ук яхшымы, барсы да сезне ешрак күрәсе килә? Барысы да әйбәт, Аллага шөкер. Нәрсә дип? Менә шушындый кичке матур бәйрәмнәрдә шундый очрашулар барбер безнең яшьләрне телне җыя, телне саклау үстендә һәм әлбәттә яңа төрле алымнар белән көйне, җырларны алга алып бару өчен әлбәттә бу бик тә кирәкле дип саныйм мин. Шуңа күрә бу бәйрәмдә бүген бармын. Зәйнәп апа, ничә җыры сезнең репертуарда бар инде Гүзәлиянең? Гүзәлиянең миндә бер җыры, Алла бирсә, менә табадан төшә. Мин аны башкарам. Мин бөтен җырын яратам. Үзе башкаруында да һәрвакыт яратам. Элвин башкаруында да яратам. Мин аны бик якын итәм. Иҗатын яратам. Гүзәлиянең кичәсенә бик күп артистлар нәкми, аның дуслары һәм инде аның белән эшли торган кешеләр. Димәк, сез аның белән сезнең җырларыгыз бар, сез алар белән иҗат җимешләре нәрсә? Менә мин Ләйләм белән без дуэтлар җырлыйбыз. Былтыр гастрольгә без үзебез белән махсус кунак алып чыгарга тиеш идек Башкортстаныбызга, халык белән якыннан таныштырырга, бүтән Башкортстан, Уфа шәһәрләрендә, зур шәһәрләрдә, районнарда Гүзәлияне үзебез белән йөрттек һәм инде якыннан таныштырдык. Радио аша, ТМТV аша гына белсәләр, хәзер инде аны якыннан танып Башкортстанда беләләр. Шуның өчен Гүзәлиянең ахирәте буларак безне чакырдык Казанга, без чын күңелебездән килдек сезгә. Гүзәлия белән эшләү инде теге традицион сорау булса да сорыйсым килә. Гүзәлия белән эшләү нәрсәсе җайлы? Ул үзе гади, сөйкемле, менә ул ул дингә дә бирелгән кеше. Менә минем инде ахирәтем дип әйтсәм дә була. Без аның белән якыннан танышып китеп, якыннан уже серләшәбез. Шуңарга мин зур рәхмәтлемен аңарга. Чики-чики вау-вау, чики-чики вау-вау. Әлеге җыр инде татар эстрадасында тамашачыларда бик күп теге сүзләр дә уятты. Сиңа да килеп җиткәндер. Ничегрәк отзывлар ничегрәк булды? В основном битинчик безнең халык. Беренче отторжение бара, кеше тәнкыйтли, особенно менә клиплар чыккач, күп кеше язды. Инде бездә татар халкында шәрә йөрүчеләре юк. Белмим, пляжда нәрсә белән йөриләрдер, фуфай киепме, шуңа күрә мин ничектер аны положительно үземә алам, шуңа күрә һәрбер кешенең үзенең тормышка каравы безнеңчә, шуңа күрә бернинди теге айыплап, ачуланып әйтүем түгел. Гүзәлиядән дә шундый чики-чики вау-вауга ошаган җыр булыр микән? Алла бирсә булачак, чөнки менә Гүзәлия күптән түгел Уфа каласында чыгыш ясадык. Әлбәттә, ул миңа бик актуаль, бик минем стильдә җыр бирде. Алла бирсә, аны бөтенсе ишетәбез скоро. Айсайда, теге саулашканда уйнатып аласыңмы? Алаймы?
Монда инде шакырылган кунаклар һәрберсе Гүзәлиянең җырын башкаралар, репертуарларында бар. Димәк, синдә ничә җыр? Гүзәлиянеке тормыш, Зәлилә, көтмә мине. Әлбәттә тагы бер яңа җыр эшлимен. Дөресен әйткәндә, синең барлык репертуарың аның җырларыннан тора дип әйтергә дә була инде. Отчасти аның, наверное, больше всего аның җырлары минем альбомымда. Репертуарыңда бик күп җырларны Гүзәлия язган, бу теге һәрберсе аныкы булгач туйдырмыймы? Гүзәлиянең җырлары матур, шуңа күрә аның каждый җыры хит. Шуңа күрә юк, это не про Гүзәлию однозначно. Аның бөтен җырлары матур. Безнең талашкан бар. Хәтта хәзер зур секрет, безнең ярты ел сөйләшмичә торган вакытта бар иде. Өйләнешкән вакытта күбесе әйтеп карадылар миңа. Дөрес эшлисеңме дип, ялгышасыңдыр дип. Минем элек яраткан егетем музыкант иде. Шуңа күрә мин иҗатны ташларга булдым, аның белән арам өзелгәч. Алсу, инде аңлавымча дуэт бар. Җырлар шактый. Традицион сорау. Һәм яңа үземнең яңа җырым Гүзәлия тәкъдим иткән җыр. Алла бирсә, менә бүген беренче мәртәбә җырлап карыйбыз инде. Син утырып санаганың бармы? Репертуарыңда ничә җыр бар синең? Гүзәлиянекеме? Юк, гомумән ничә җыр? Санаганым юк, но күп. Мәсәлән, алыйк 300 дип әйме? 300 җыр синең бар дип әйме? Аның ничә проценты, ничәсе Гүзәлиянеке? Минем репертуарда Гүзәлиянең җырлары бик күп һәм алар менә алар арасында хитлар күбрәк. Гүзәлия җырлары минем хит булып чыга һәр вакыт. Эшләгәндә иң уңайлы мизгилләр нәрсәдә? Нәрсәсе уңайлы Гүзәлиядә? Ул иҗатка үзеңнең менә иҗатыңа ирек бирә. Җыр бүләк иткәндә ул әйтми менә шулай эшлә дип рамкаларга куймый. Доверяется полностью һәм менә мәсәлән мин ничек яздырсам да, мин үзем канәгать булмасам, аңа гел ошый. Сиңа ошамаган мәсәлән урыннары булса, син аңа әйтәсеңме, яисә тыйнак кына нормальный булган дип кенә җавап бирәсеңме? Гүзәлия бик гибкий кеше, менә музыкаль яктан. Мин аңа туры әйтәм, Гүзәлия әйтә, менә бу җиремне шулай җырласам ярыймы, былайрак җырласам, әз генә үзгәртеп җырласам ярыймы дип әйтсәң, ул беркайчан да каршы килми, гел килешә. Гүзәлия турында инде син сөйләдең узган вакытта бик теге яхшы отзывлар, мөнәсәбәтләрегез дә яхшы, бөтенләй бер яхшы гомумән, әйме? Алайда ниндидер Гүзәлиянең минуслары бар микән? Бармы? Һәр кешедә булырга тиеш. Әлбәттә, инде һәр кешедә минуслар бар, Гүзәлиядә дә, миндә дә, синдә дә, наверное, бәлки. Син мине белмисең. Юк, мин сине белмим. Ләкин минемчә инде ниндидер минусларсыз кеше булмый. Һәм безнең Гүзәлия белән икебезнең дә характерлар җиңел түгел, ләкин без инде менә ниндидер вакыт узу белән без шушы инде бер-беребезнең минусларын белеп, аларга яраклашып, алар кайбысы берсен күрмибез хәзер һәм инде әлбәттә инде мин аның тигән минуслар турында сөйләргә теләмим. Бары тик әйтәсем килә. Минуссыз кеше булмый, яраклашырга гына кирәк. Син кара, һәр вакытта Гүзәлияне мактыйсың, яисә минусларын әйткәндә дә мактап узасың. Сез гомумән талашасызмы, андый буламы моментлар? Безнең талашкан бар. Хәтта хәзер зур секрет, безнең ярты ел сөйләшмичә торган вакытта бар иде. Берничә ел элек, ул бик күптән иде. Ләкин без барыбер бер-беребезсез яши алмыйбыз. Һәм беләсең ничек татулаштык? Кем беренче килде? Без менә бик теге очраклы рәвештә бер поездда очраштык, бер вагонда. Һәм шушы вагонда барганда Казаннан Мәскәүгә барган идек. Төне буе сөйләшеп чыктык һәм инде бөтен тегене бер бик сагынганыбызны әйтештек. Һәм инде бары теге ситуацияны да инде сөйләшеп уздык, ничек булганын мин аңлаттым, ул аңлатты һәм шулай итеп бер төн эчендә без татулаштык. Гөлдән апа, алайса инде Гүзәлиянең ничә җырын башкарасыз дигән сорау бүген бик актуаль. Сезгә дә бирәсем килә. Гүзәлиянең әле бер генә җыры, менә шушы җыр белән бергә тагын бер җырын биргән, бик шатканым. Ул җырны алдан кемгәдер биргән булып чыкты. Ул җыр һаман яңгырап әйтәм, минем җыры юл, минем җыр дим, шуңа күрә. Гүзәлиянең җырларын башкарырга уңайлымысың? Бу җыр менә яшисезләр җирдә бар әле дип җырлыйм бит инде. Минем
халәтемә, минем тормышыма туры килә торган без инде аны Лилия белән дуэт итеп тә җырлыйбыз. Мин аны әнигә әйтмичә генә бер үзем дә җырлап йөрим. Гүзәлия башка артистлардан нәрсәсе белән аерыла икән? Барыбер бит инде аерма булырга тиеш. Ул җырларын җибәрә торган бит. Мин әйтәм, бу нишләп үзе җырламый микән дигән сорау туа иде. Тавышы матур иде, ул вакытта җырламый иде. Менә үзе дә җырлый башлады, популяр булып китте. Халык ярата. Шуңа күрә мин аның өчен бик шатмын. Иҗады озын булсын, матур булсын. Яңа матур җырлар тулып торсын. Без дә җырласак, бергәләшеп шушлай дөнья күңелле булыр дип уйлыйм. Шоу бизнеста дуслар юк. Беләсең, Гүзәлия сиңа дусмы? Гүзәлия дус. Без бик еш, бик якын аралашмасак тагын, мин аның нинди кеше икәнлеген сизәм. Менә минем концертка да ул килә алмады. Тик ул самолетка соңга калды. Һәм инде букет җибәргән. Мин бик ничек дип әйтим, шаккаттым, шатландым. Әйе, шуңа күрә бик яхшы, ул бик шулай оптимистик рухлы, шундый яхшы кеше, бик талантлы композитор. Гүзәлиянең якын дусты буларак күпме аралашасыз инде? Бәлки туганнан бирле дисәк тә ярыйдыр инде. Туганнан булгач инде Гүзәлиянең бөтен якларын беләсез. Иң уңайлы ягы нәрсәдә икән аның? Кешелекле. Нәрсәдә сизелә бу? Бөтен нәрсәдә. Беренчедән, бик сәләтле, кешелекле һәм миңа иң ошаган ягы дип әйтәм инде имән. Ул күзгә карап туры әйтергә булдырала. Артта яла ягып йөрмим. Менә шул ягын үлеп яратам. Ә минуслары бар микән аның? Дуслары? Минуслары. Минуслары. Безнең һәрберебездә минуслар бар инде. Аның нинди? Экраннарга чыгарырга кирәк түгел. Нәкъ бүген чыгарырга була. Минусларын әймен. Иң зур минусы миннән хәзер еракта яши. Элек без янәшәрәк тора торыйк. Хәзер инде менә атна сайын очрашып булмый. Иң зур минус шул. Дуслар, минем янәшәмдә Татар җыры фестивале лауреаты, TMTV премиясе иясе, бик күп хитлар авторы, автор башкаручы, Мәскәүдә иҗат итүче җырчы Гүзәлия. Бик күп регалиялар, күп исемнәр. Сәлам, Гүзәлия. Хәерле кич, Дамир, хәерле кич, хөрмәтле дуслар. Ничек хәлләр, ничек исәнлекләр, ничек кәефләр? Иң беренче традицион сорау. Хәлләр Аллага шөкер, кәефләр әйбәт. Барысы да яхшы бүгенге көндә, Аллага шөкер. Гүзәлия, күптән түгел генә очрашкан идек әле. Ул да булса без синең менә хинт стилендә төшергән клипны карап уздык. Ул кичәдә презентация кичәсендә ул әле күптән түгел булды кебек, әйме? Инде хәзер синең белән тагын каты очрашабыз. Мондый кичәләрнең презентацияларны оештыруның максаты нидә? Моның файдасы да бар микән инде? Беренчедән, мин үземнең сольный концертларымны бик оештырганым юк. Вакыты белән күренеп алырга кирәктер дип уйлыйм. Үзеңнең иҗатыңны күрсәтеп, җимешләреңне күрсәтеп, яшьләрне күрсәтеп, яшь җырчыларга мөмкинчелек биреп. Төнге клубны һәрбер артист сайламый әле. Ләкин Гүзәлия һәр вакытта да инде 3-нче, 4-нче үзем шәхсән белә торган кичәләрнең төнге клубта була. Димәк, Гүзәлиянең иҗаты күбрәк яшьләргә каралган. Ансы да бар. Икенчедән, минем тирәмдә яшьләр һаман. Шуңа күрәдер дип уйлыйм инде күбрәк. Аларның йогынтысы зур. Яшь егетләр дигәннән инде хәзерге мизгелдә синең белән дуэт яздырган Хаким дигән дип исемле егет, әле ул эстрадага кирип кенә бара. Кайсы бер моментларны белмидер. Син инде күп клипларда төшкән кеше буларак ничегрәк авырлыклар барлыкка килдеме? Аның белән эшләү бик җиңел. Ул шундый интеллигент егет, интеллектлы егет, җайлы, сабыр һәм бик зур талант иясе. Шуңа күрә миңа бик тә җайлы аның белән эшләүе. Ул мине аңлый, ишетә, белә, тыңлый белә. Гүзәлия, менә бу егетләр белән эшләгәндә, алар син бит инде
Гүзәлия, мине алыгыз әле зинһар өчен дип килгән һәрберсенә давай мин синең белән җыр яздырам дип әйтмисеңдер. Ниндирәк критерийлар белән карыйсың, сайлыйсың? Барыбер инде алар булырга тиеш. Әгәр дә инде Дамир сез минем бөтен дуэтларымны да күргәнегез булса, ишеткәнегез булса, анда талантсыз, тавышсыз егетләр, кызлар, җырчылар юк. Бөтенләй барысы да бик зур талант ияләре. Барысы да шәхесләр. Ул Юл Яхшинны аласыңмы, ул Булат Нигъматуллинны аласыңмы, Илназ Бахны аласыңмы, бөтенесе дә бик зур талант ияләре. Бүгенге кичәнең дә девизы Гүзәлия дусларын җыя. Димәк, монда булган барлык артистлар, сәхнәдә чыгыш ясаган артистлар һәм дә инде гомумән чакырылган, ял итәргә чакырылган барысы да синең дусларың. Һәрберсенең репертуарында син язган җырлар бар инде. Әйе. Иң күбе кемдә? Үземдә. Иң күбе бүгенге катнашкан артистлардан ул Лейля Галиева белән Рөстәм Галиев Башкортстанныкы. Аларда 5 җырга якын. Гүзәлия, син һәр вакытта да Казан, Мәскәү арасын менә шулай бик ешлатып я поездда, я самолетта эшеп йөрисең. Казанга гына кайтып торып булмыймысың? Теләк юкмы? Андай уйлар килгәне юкмы? Бүгенге көндә әле мин Мәскәүдә яшисем килә. Бу теманы гомумән күтәргәнең булганы юк инде. Яисә тормыш иптәшең әйткән бар иде, бәлки Казанга күчеп карарбыз дигән. Без көлешеп, сөйләшеп алабыз инде, Казанга кайтабыз дип яшәргә. Шулай әйтеп алам мин анарга. Вакыты белән. Ул нәрсә ди? Кайтырбыз ди. Димәк, тормыш иптәшең һәр вакытта синең яклы. Әйе. Менә сез аның белән ничә ел торасыз инде? 8 ел. 8 ел. Мин бу сорауны бирәсем килгән иде. Барыбер безгә кичкенәдән әйтеп киләләр, бәлки сиңа да әйткәннәр, үз милләтеңдәге тормыш иптәшеңне сайларга кушалар дип. Син моның турында уйлаганың бармы, сөйләшкәнең бармы, әйтүчеләр булдымы? Өйләнешкән вакытта күбесе әйтеп карадылар миңа. Дөрес эшлисеңме дип, ялгышасыңдыр дип. Менә бүгенгесендә мин үземнең иремне 3-4 татар егетенә дә алмаштырмас идем. Чөнки андый тәртипле, андый акыллы кеше бик сирәк очратканым да юк. Әкрен генә татарчанында инде аңлый бугай татарча гына сөйләшергә дә буладыр инде аңа белән, әйме? Теге яки бу проблема килеп чыкканда ул эй Аллам да дип куя. Димәк, үзебезнекенә әйләнә инде әкрен генә. Әйе, аның бөтен дуслары да татарлар бит инде хәзер. Гүзәлия, хәзер инде беразны теге шундый җитди сорау бирәсем килә, син бер сораулардан да куркмыйсың дигән идең. Бу сорауны минем күптән беләсем килә, сорыйсым килә. Ул да булса хатын-кызның бәхете турында. Инде синнән менә үзеңнән сорап язганнары яисә гаилә әһелләре сораганы бармы? Кайчан бәби алып кайтасыз? Менә шундый сораулар яңгырыймы? Бу сорауны миңа еш бирәләр. Худайдан язган булса алып кайтам, язмаган булса алып кайта алмыйм. Сез менә шундый шәхси сорау бирәсез икән, сез аны туры журналист буларак турырак сорагыз. Сез бала алып кайта аласызмы дип. Шулай әйткәч инде. Бүгенге көндә минем андый мөмкинчелегем юк. Гүзәлия, интернетта, Инстаграмда синең җырың барлыкка килде. Мин ул җырны күптәннән белә идем, ләкин син җырлыйсың дип мин аны күз алдыма да китермәгән идем. Ул беләсең инде, ни җыр икән, әйме? Каян дигән җыр инде ул, әйе. Ялгыз каян дигән җыр. Менә сорамакчы идем. Ул җыр 90-нчы елларда ахырында барлыкка килгән җыр. Аннарысын син юк, сине белмиләр, мин белмим инде мәсәлән, әйме? Аннарысын шулай күтәрелеп киттең. Кая йөрдең син шул арада? Мин иҗаттан бераз китеп башка өлкәләрдә эшләп карадым. Аннары инде иҗатсыз яши алмам дигән карарга килдем. Яңадан җырлар яздыра башладым. Җырчыларга яза башладым. Гүзәлия, бу иҗаттан киттем дип әйтәсең. Бу мәҗбүри китү булдымы? Финансияктан акча җитмәү, яисә менә шулай яшьлек белән минем иҗатта буласым килми дигән күгәрәк булдымы? Шулай язган булгандыр инде. Белмим дә ник. Хәзер мин әйтә дә алмыйм ни эшләп шулай килеп чыккан. Төп сәбәбе нәрсәдә соң? Шәхси тормышымда. Димәк, мәхәббәткә
тормыш иптәшеңә син бирелеп иҗатны калдырырга мәҗбүр булдың, әйме? Минем элек яраткан егетем музыкант иде. Шуңа күрә мин иҗатны ташларга булдым, аның белән арам өзелгәч. Ялгыз кайын җырын яздырганда сез аның белән бергә идегез. Аннан соң аерылгач, ни өчен? Логиканы аңлап бетермәдем. Чөнки иҗатка ул мине китерде. Ассоциация аның белән иде. Менә музыка, студия, җыр яздыру, шуңа күрә мин аны тырышын иҗатында ташларга булдым. Һәм ниһаять, Аллага шөкер, еллар узгач, син моны дөрес эшләмәгәнне аңлагансыңдыр инде, әйме? Юк, мин беркайчан да үкенмим эшләнгән эшкә. Üzülгән араларга, бер нәрсәгә дә үкенмим. Менә ничек булган, шулай булсын, дөрес ул. Шулай кирәк булган. Ул музыкант булып калдымы? Һәм татар эстрадасында яисә нинди эстрада булган белмим. Эшлиме ул хәзердә? Ул иҗат белән бәйле кеше түгел, ул бизнеста. Ярый, аңлашылды. Гүзәлия, инде хәзер синең тагын бер яраткан шигырең, ул да булса инде көйләр язу. Бу темаларны каян аласың, илһамны каян аласың дип тормыйм, әйтәсем килә. Соңгы арада нигәдер колагымда еш яңгырый, ул да булса плагиат, җырлар бер-берсенә ошый дигән темалар күтәрелә. Бу проблемалар белән син үзең очрашканың бармы? Буламы шундый үзеңнең җырларың үзеңнекенә ошаган, яисә кемнекенәдер ошаган? Буламы? Үземнең җырларым турында мин бер нәрсә дә әйтә алмыйм, оценка бирә алмыйм. Ләкин халык миңа әйтәләр, синең җырларың бер-берсенә ошамаган диләр. Миңа шунардан да зур бәя юктыр дип уйлыйм. Музыкантлар да шулай ди миңа, гади халык да шулай ди. Плагиат темасы ул минем өчен бик әрнүле, бик шундый тема, мине кагыла торган тема, чөнки минем җырларга ошаш җырлар язылып тора. Күптән түгел генә дуэт яздырган идек менә Хаким белән. Шуннан соң интернетта күптән түгел генә ишеттем, шундый ук звуклар белән, шундый ук стильдә, даже сүзләре ошаган җыр яздырып маташа бер апа. Мин нәрсә әйтәсем килә, миңа бик кызганыч, мин жәллим ул кешеләрне. Минемчә алар шун менә талантсыз, зәвыксыз, үз фикерләре булмаган шундый жалки кешеләр. Бу бит инде һәр көнне шундый хәл була калса, түзеп кенә торып булмый бит инде. Әйткән вакытлар булды инде, мәгънәсе булмады, чөнки татар эстрадасында бик еш очрый, чөнки менә аранжировка ясатасың, менә төне буе уйлыйсың, син аранжировщик белән әйдә менә шундый инструментны кушып җибәрәбез, менә шундый дип ротациягә җырны бирәсең, 5-6 кеше аннары синнән кабатлап шундый аранжировка ясыйлар. Алар белән бөтенесе белән дә көрәшеп булмый бит инде. Бу шулай популяр артистларга да кагыламы, яисә барыбер әле теге раскруткада гына әле күтәрелеп килә торган артистлар гына турында сүз барамы? Вот как раз популяр артистларны кагыла бу. Шигырьләр элек яза идем, хәзер язган юк. Авторларым бик талантлы, мин хәзер алар яндан уялам да инде язырга. Менә аның җырлауы мине илһамландырды. Җырларын тыңлауга менә шушы җырны яздым. Синнән инде мин еш сораганым бар, ул да булса көйнең ничә сум икәнлеген. Ләкин син син яратасың бит инде. Сер булып калсын диясең. Ләкин бүген җавап бирерсең инде бәлки. Ничә сум тора ул көй? Сиңа менә бер тиен дә алмыйм синнән. Бу вәгъдә ителгән сүзме? Шуның белән бу теманы ябып куйык. Алайса, моның файдасы бар икән бу сорауның. Гүзәлия, инде аранжировка килгәндә, аранжировкаларны димәк син үзең сайлыйсың, үзең ясыйсың, туйдырмыймысың бу? Ничектер теге һәрбер әйберне сайлап кызык булса. Мин ориентир бирәм аранжировщикларга, нинди инструмент ишетәсем килгәнен әйтәм күп вакытта. Инде күптән эшләгән аранжировщик ул Марат Мухин минем. Мин анарга ышанам, анарга подсказка да кирәкми, ул белә ничек эшләргә икән. Менә кайсы вакытта чит ил җырын алалар да, яисә башка гомумән җырын алалар да, менә моңа ошаган кебек ясыйсым килә диләр аранжировканы. Мондый ситуациялар булганы бармы? Була, еш була, җырлар турында да шулай. Менә
теге яки бу җыр популярланышып китә дә, и бөтен җырчылар шалтыратып, миңа да шундыйны язып бир дип сорыйлар. Мин әйтәм, шундыйны мин язмыйм, бүтән төрлене язып бирә алам, шундый ук җырны язмыйм сезгә дип. Синең концертларны мин Казанда күргәнем бар, булганым бар. Син шулай ук яшь егетләр белән дуэтлар яздырып, дуэтлар концерты ясыйсың, әйме? Үзең дә җырлыйсың инде. Ни өчен Татарстан Республикасы авыллары буенча гомумән гастроль туры белән чыгып китү турында сүз күтәрелми, юк? Менә уйлап торабыз киләсе елга гастрольгә чыгарга, яңа программа белән. Кайсы бер очракта әле берничә җыр гына ротациядә, берничә җыр популярлашып кына килә, инде гастрольгә чыгып китәләр. Син берничә җыр түгел, син күп кенә җырларың популяр, сине беләләр, син чыгып китергә әзер кешеләр. Нәрсәдән куркасың? Димәк, курку хисе бар. Нимчә? Концертны оештыргач аны югары сыйфатлы итеп ясарга кирәк дип уйлыйм. Шуңа күрә мин бераз куркам. Аның өчен ресурслар кирәк. Сыйфатлы итеп ясар өчен, әзерләнер өчен. Үзегездә беләсез, ул сер түгел. Ресурс дигәннән ул финанс дип аңлыйм. Гүзәлиянең кайчан булса да иҗаты башланып киткәндә, хәзерге мәлдә кайчан булса да бер спонсоры булганы бармы икән? Бер кайчан да спонсор булганы юк. Гомер буе үз акчама иҗат итәм. Акча җырлар язып, җырлап бары тик шулар белән. Банкетлар оештырып. Син безнең әле оештыручы, җырчы һәм композитор. Шигырьләр дә язасыңмы әле? Шигырьләр элек яза идем, хәзер язган юк. Авторларым бик талантлы, мин хәзер алар яндан уялам да инде язырга. Тиздән татар җыры 2017-дә син әлеге фестивальдә катнашасыңмы, катнашырга теләр идеңме, дәгъва кыласыңмы икән? Катнашырга теләр идем инде. Теләмим дисәм, ул дөрес булмас. Бу елда нинди җыр белән, кайсы иң популяр булды икән? Хаким белән дуэт белән катнашыр идем. Димәк, узган елны да үзең генә алмадың, Радик Юлъякшин белән Элвин Грей белән икегезгә дип әйтгәндә бергә алдыгыз. Быел да, мәсәлән, дәгъва кылсагыз, бүләргә туры килә бит инде. Мин эгоист түгел беренчедән, икенчедән шундый зур чарада катнашасың икән, сыйфатлы җыр белән катнашырга кирәк. Шын мәгънәсендә хит буларлык җыр белән катнашырга кирәк дип уйлыйм. Ә менә аның белән җырланган җыр ул шын хит, мәгънәле, югары сыйфатлы җыр. Гомеремнең ай кыяшсыз үткән көннәрен сине көтеп, үксеп елап юешләнгән мамык мендәрен Сизәсеңме, синсез йөрәгемнең дөрләп түгел, баскып януы бер рәхәтен күрмим бу дөньяда, бу тормышта Синсез калыннан безнең ара Кулсызыма гына ерагая бара, ерагая Әйтер сүзем калган йөрәгемдә Син кайдасың хәзер, мин кайда Безнең ара Кулсызыма гына ерагая бара, ерагая Әйтер сүзем калган Кайдасың хәзер, мин кайда Иштәсеңме, тавышымны минем Өмөтемне үзмим көтәрмен Синең күзләреңә генә карап Әйтер сүзе калган йөрәкнең Безнең ара Кулсызыма гына
Min qayda bizning ara Kulsuzimı gına Yiragaya bara Yiragaya Aytır sözüm qalğan Yüregimde Sen qaydasın hazır Min qayda Sen qaydasın hazır Min qayda Bizning ara Kulsuzimı gına Yiragaya bara Yiragaya Aytır sözüm qalğan Yüregimde Sen qaydasın hazır Min qayda Bizning ara Kulsuzimı gına Yiragaya bara Yiragaya Aytır sözüm qalğan Yüregimde Sen qaydasın hazır Min qayda Bu jırны yazуда, ижад etkende başka türlерәк yazıldымы ул? Başka обстоятельства, başka орындамы? Bütün jırларга ошамый бит инде. Başka türlерәк yazıldı. Мин социаль ширтәләрдә шунда утырганда үземнең эшләремне эшләп, Хаким дигән җырчының язмаларын күреп алдым. Тыңлап карадым. Миңа бик кызык булды, бик ошады. Һәм мин анарга язып җибәрдем, шәп җырлыйсың. Бик талантлы син дип. Менә аның җырлауы мине илһамландырды. Җырларын тыңлауга менә шушы җырны яздым. Димәк, сез аның белән әле алдан бер дә күрешкән булмады. Бары тик социаль шелтәрдә күреп кенә шулай китте. Әйе. Хаким, менә син хәзерге мизгилдә Гүзәлия янәшәсендә дуэт булып чыга башладың. Сине әле Гүзәлия белән генә бергә беләләр. Син куркмыйсыңмы Гүзәлиянең популярлыгы артында калырга? Юк, мин курыкмыйм, киресенчә, Гүзәлия белән эшләргә бик кызык. Дуэт яздырылды. Хәзерге мизгилдә популярлык сизеләме? Нинди булса файдасы бармы әлеге дуэттан? Файдасы бар, чөнки минем дуслар җыр турында әйтәләр, шәп җыр, көчле энергия җырда бар. Һәм инде мин моңа бик сөенәм. Менә шулай әкрен генә аралашабыз. Мин баядан бирле сөрсем килә. Синең костюмың турында. Әле бу костюмны мин күргәнем юк. Бу яңа костюм. Костюмнарның дизайнын үзең уйлыйсыңмы? Махсус бүгенге шарага уйлап чыгардыңмы? Ничегрәк булды? Бу костюмның дизайнеры үзем. Махсус бүгенге шарага бик талантлы тегүче тегеп берде миңа. Берничә минуттан синең инде чыгышыңны карарга әзерләнәбез. Тамашачыларга үзеңнең фикереңне җиткерергә була. Рәхмәт чакыруыңа дип әйтәм беренче. Сезгә дә мин рәхмәт, бик зур уңышлар сезгә телим. Team TV. Репортаж караганнан соң саубулашабыз. Моны барыгыз да белә. Киләсе атнага тагын да кайнаррак яңалыкларны туплап куярбыз. Карамый калмагыз. Бу атна дәвамында исә TMTV телеканалының официаль шелтәренә язылып, яңалыкларны, премьераларны күзәтеп барыгыз. Бүгенгә мин Лилия Гимаддинова сезнең белән саубулашам. Пока-пока.
Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр «Мейкап-ателье» – это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам, так как каждая профессия требует постоянного роста. Помимо профессионалов, в нашей студии каждый сможет найти что-то для себя. Профессиональная декоративная косметика и косметика по уходу за волосами, руками и ногами. Услуги салона красоты. Наша студия – это наш второй дом, поэтому мы стараемся поддерживать семейную атмосферу и каждому гостю передавать наше тепло и заботу.